Зур Чирекле авылындагы гомер кичерүче якташларыбыздан гел матур кытлау хатлар алып торабыз. Бүген тагын бердән 2 хат килде. Әлеге авылдагы гомер кичерүче якташыбыз Сулейманова Рәйсә Ризвановна бүген үзенең туган көнен каршылый. Аны ихластан тормыш иптәше Рәшит абый, улы Лекман, килене Алисә, аныгы Мәдинә һәм Мәрьям, кыдагысы Хадиша апа ихластан котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшен. Бер-беребезгә кирәк булып, яссын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә парлап, тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Матур күңелле әниебез, әбекәебез, кояштай һәм айдай балкып, безгә нур сибүчебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әтиебез белән бергә тигезлектә, татулыкта озын-озак гомер кичерергә язсын. Әниебез безнең чын хатын-кыз. Ул бар якка да уңган. Аш су дисеңме? Өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме? Барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан тик үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, матур яшәп килә. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен 2 дөнья бәхет сәгадәте насыплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим синән кәй. Шундый җылы синең кычагың. Яшәгезсез әтием белән икәү, сүндермичә яшәү учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез, күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең бер кемнедән кәй. Син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче изге җан әни, син бер генә. Без бәхетләнкәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Кадерле кодагыем, әйдә, гомер үтсә үтсен, йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көнгә сәламәтлек белән куанычлар гына өстәлсен. Якты, тыныч гомер Аллаһ бирсен сиңа, кояш бирсен һәрчак яктылык. Балаларың, оныкларың, якыннарың китерсеннәр бары яхшылык. Кадерле Рәйсә Ризвановна, якыннарыгызның матур теләкләре чынга ашсын, аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Ümitlәре багыла, ак бәхетләр телә, кадерләп үстердең әнкәйем. Үсеп җитсәм дә, мин бит әле һаман синең бер сөекле бәбкәем. Үсеп җитсәм дә, мин бит әле һаман синең бер сөекле бәбкәем. Ошмах кайда икән, җирдә күктә микән, дип йөрмәсин әллә кайларда. Ошмах
tulduslar ul bit bizning aziz enekeylerning ayak astında Uşumak tulduslar ul bit bizning aziz enekeylerning ayak astında Enkeylerinin eyken dilek duaları Meni beleden bizini kutkara Durmuş yaşav birgen enkeyge Xudaydan Olsun uzak ömür sin sıran Durmuş yaşav birgen enkeyge Xudaydan Olsun uzak ömür sin sıran Olsun uzak ömür sin sıran Gibi dilekler dilim Зур Чиркли авылында яшәүче Сулейманова Рәйсә Ризвановнаны гомер тантанасы. Матур туган көне белән бүген шулай ук котлап иң җылы теләкләрен кызы Минзилә, кияве Хамид, оныклары Расим, Ислам, кызы Мөнирә, кияве Ринат, оныклары Нурия, Наилә һәм кода-кодагылары җиткерәләр. Кеше гомерен нигәдер еш кына ел фасыллары белән чагыштыралар. Яшьлек дәрте белән янып, көйеп, җәйләрне уздырып йөргәндә кинәт кенә өлкәнәю, гомер көзенә якынлашу кебек сүзләр белән күңелгә моңсу чал йөгертәләр. Сары көздә сары яфраклар да җир өстенә коелып бетә. Җиң сызганып эшләп йөргән чаклар сизелмичә үтә дә китә, дип әйтәләр. Ныклабрак уйлап карасаң, көз ул салкынында, җылысында, муллыгында, матур төсләргә күмгән кабатланмас бер чор. Халыкта көзләрнең җимеше татлырак дигән әйтем дә йөри. Бу бит чынлап та шулай. Кеше дә яшәгән саен зирәгәя, тәҗрибә туплый. Нәкъ менә синең кебек тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле, акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер олы кешегә әверелә. Яраткан әниебез, әбекәебез, сөеклебез, кадерлебез, газизыбыз безнең син. Безнең өчен бу дөньяда күпме михнәт күрдең син. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп, күз нурларың жәлләмичә, кайткан саен назлап, сөеп, юатканың өчен. Газиз, сөйкемле әниебез, әбекәебез. Син хәзер дә гел безнең турыда кайгыртып, ярдәм итеп яшисең. Һәр вакыт безгә дугаларыңны багышлап, изге теләкләреңне теләп торасың. Алдагы көнеңдә дә Аллаһы Тәгалә сиңа ныклы исәнлек, кайгы-хәсрәтсез көннәр насыйп итсен. Син безгә һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч, үрнәк, бар туганнарны, балаларны, кияү килен, оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Сез безнең яклаучыбыз, саклаучыбыз, барыр юлыбызны яктыртып торучы мәңге сүнмәс кояшыбыз. Сиңа дигән язмыш тәкъдирләрнең сукмаклары узмас башкача. Тормышыңның татлы тәмен белеп,
яшә әле, яшә йөзгәшә. Кадерле кодагыем, сине шушы бәйрәмең белән ихластан тәбриклибез. Гомер дигән тирән диңгезләрне кичер өчен кирәк сабырлык. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, мәңгелеккә истә калырлык. Саулык, бәхет, шатлык сиңа, тормышың ямьле булсын. Озын гомер, сәламәтлек синнән китми, гел торсын. Кадерле Рәйсә Ризвановна, матур туган көнегез мәңге хәтерегездә уелып, якты истәлек булып калсын. Ә бүләккә юллаган җыр бәйрәмегезне бизәсен. Шура